Бүгінгі отырышқа кеше бик көп келген еді. Мұның себебі бар. 175 гимназияның 8 А сыйныфы жетекчесе Дилара Галиуллина сұрауларға жауап бере. 11 май күні ул үз классында татар тіл дәресін алып барған. Отыш вақытында исән қалушыларның бірсе. Менә бүгінде балалар трагедиясы болған 8 классының класс жетекчесе келуге тиеш дегәч килдем мин. Аның показаниясы миңа шулай кызыклы инде, бүтән әтиәннәргә кызыклы булган шикелле, бүтән халыкка кызыклыдыр дип аңлыйм. Дилара Галиуллина утырышка адвокаты белән килгән иде. Эш шунда ки, ата-аналарның аңа сораулары күп. Укытучы ни өчен класс ишеген бикләп куймаган, нигә сигнал яңгыргач атучыны кертмәс өчен ишек тоткасын кулы белән тотып тормаган. Бүгенге утырышта катнашучы әтиәннәр исәпләүенчә, балаларны саклап калу яки тырышып карау өчен аның ким дигәндә 2 минут вакыты була. Дилара Галиуллина әйтүенчә, ул дәрес алып барган класста ишекләрне бикләгез дигән хәбәр җиткерүче җайланма эшләмәгән. Бу яңалыкны белеп, ишекне бикләргә килгәндә аның иң башына пуля тия. Аңа берничә операция ясаганнар, ул һаман тернәкләнү курсы уза. Бүгенге утырышта аңлашылганча, әлеге вакыйга буенча күрсәтмәләр туры килеп бетми. Аның күрсәтмәләрендә каршылыклар күп. Каршылык булмаса сораулар бирелми. Бүген тагын 2 укытучыдан сорау алдылар. Әлеге фаҗигада 667 кеше зыян күргән булып санала. Күбесе интервью бирүдән баш тарта. Некоторые потерпевшие не хотят являться в судебное заседание. Кайбер зыян күрүчеләр суд утырышына килергә теләми. Ул фаҗиганы искә төшерү, ул хакта сөйләшү дә авыр диләр. Без зыян күрүчеләрдән, шагыйрьләрдән сорау алып дәлилләрне ачыклыйбыз. Шулай ук язмача тупланган материаллар да өйрәнелә. 175 гимназиядәге фаҗигада 9 кешенең гомере өзелде. Илназ Галавиевның гайбе расланган очракта аны гомерлеккә ирегеннән мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Бүгенге утырыш 3 сәгать барды. Зыян күрүчеләрдән сорауны алдагы көннәрдә дә алачаклар. Илдар Сафиуллин, Вероника Гайнетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.